яшел үзәннең мәдәни үсеш үзәге монда бию, театр, җыр түгәрәге, рәсем, нәфис сүз осталыгы дәресләре бар. Балалар һәм өлкәннәр белән 15 сәнгә җитәкчесе эшли. Аларның эш тәҗрибәсе белән Татарстанның Дәүләт Советы комитеты һәм Мариелның Дәүләт Җыены комитеты депутатлары танышты. Балалар өчен, олылар өчен төрле-төрле бездә түгәрәкләр эшли. Эш яшьтән башлап, анда 70-80 яшькә кадәр кешеләр безнең үзәгебезне рәхәтләнеп килеп, күңел ачып, кирәкле түгәрәкләрдә катнашып, вакыт үткәрә алалар. Кунакларны рус, татар һәм мари телләрендә районның 18-нче лицейында сәламлиләр. Биредә Татарстан Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин белән Мариел Республикасы Дәүләт Җыены рәисе Анатолий Смирнов на райондагы укытучылар эшчәнлеге белән таныштырдылар. Монда алар Яшел Үзәннең яшь укытучылары белән күреште. Учителя, которые эти фундаментальные ценности закладываете в образовательных школах, выпуская своих учеников в большую самостоятельную жизнь. Яшел Үзәндә 100-гә якын яш мөгаллим белем бирә. Әйтик, тарих һәм җәмгыять белеме укытучысы Диләрә Караткова инде 4 ел балалар укыта. Аның укучылары республика күләмендәге олимпиада һәм конкурслар җиңүчеләре. Беренче елны эшләп китергә бик нык авыр иде, курку хисе бар иде. Ләкин остазлар һәм безнең укытучыларыбыз, олы укытучылар, алар безгә һәр вакыт ярдәм иттеләр. Районда инде 10 ел яш мөгаллим клубы эшли. Ай саен ветеран укытучылар белән яш белгечләр очрашып, тәҗрибә уртаклаша. Иң кыены остазлар табу булды диләр. Год учителя, педагога и наставника еще раз поднять внимание к его величеству учителю. Алда торган бурыч укытучы һөнәренең дәрәҗәсен күтәрү, утырышта мөгаллимнәргә күрсәтеләчәк ярдәм чаралары хакында сөйләштеләр. Төрле тәкъдимнәр яңгыры Яшел Үзән районы башлыгы яш укытучыларга елына 50 мең сум өстәмә акча түләргә булган. Фәрит Мөхәммәтшин әлеге идеяне хуплап башка район җитәкчеләренә дә үрнәк итеп алырга кушты. Укытучыларга игътибар, остазларга бик менә мөһим, бик кирәк эш. Тәкъдимнәр булса, без аларны Алла бирса, федераль үзәккә кирәк икән, кирәк инде үзебезнең регионда гына карарлык тәкъдимнәр булса, без аларны кайткач комитетлар карарын карап бергәләп эшләргә исәплибез. Нужно делать акцент на молодежь. Яшьләргә үсеп килүче буынга игътибар бирергә кирәк, чөнки киләчәк алар кулында. Укытучы һөнәрен сайласыннар өчен кызыксындыру чаралары булырга тиеш. Аларны укыту, белем дәрәҗәләрен арттыруда иң мөһиме. Татарстанда укытучыларны максатчан укыту программасы бар, аны федераль дәрәҗәдә дә кабул итүләрен телиләр. Укытучыларны укытып, аларны кайтарып, мәктәпләренә шунда төпле итеп эшләүләрен дәвам иттерү безнең төп бурыч һәм аның белән без шөгыльләнәбез. Хәзер укучылар өчен педагогика һәм психология буенча профильле сыйныфлар булдырылган. Бу эш укытучы булырга теләүче балалар санын арттырыр дип өметләнәләр. Яшел Үзән районыннан Инзилә Хөсәйнова, Вадим Ларионов, Яңа Гасыр каналы.